Мин бер шагыйр, татар баласы мин. Бер уемда гөлдә каламын. Моңа булган халык мәңге балкый. Халкы булса, мәңге кала моң. Моңлы халкының шатлыгын да, кайгысын да әсәрләрендә чагылдырган әдип Рафаэль Сибат әдәби хәзинә тапшыру үзәгендә. Шагыйр, прозаик, публицист, эссече, әдәби тәнкыйтьченең иҗади эшчәнлеге белән якыннанрак танышырбыз. Рафаэль Хуҗин, әдәби псевдонимы Рафаэль Сибат, 1946 елның 28 октябрендә Киров өлкәсенең Нократ Алан районы Түбән Шын авылында туа. Урта мәктәпне тәмамлагач, 1968 елда Казан дәүләт университетының тарих-филология бүлегенә укырга керә. 1970-78 елларда туган ягында мөгаллимлек итә, мәктәп директоры була. 1978 елда Казанга килә. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театрында администратор вазифасын, Тулай торакта тәрбияче хезмәтен башкара. Бер ара Кукмара халык театрында режиссер, Киров шәһәрендә тренер булып эшли. 1988 елдан туган авылында яши. Түбән Шын мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе. Киров өлкәсендә чыгучы Дуслык газетасының үз хәбәрчесе һәм әдәбият сәнгать бүлеге мөдире. Әдәби язмалары матбугатта 1966 елдан басыла башлый. 12 поэма, 21 повесть, 9 роман, йөзләрчә шигырь, дистәләгән әдәби портрет, эссе, әдәби тәнкыйть мәкаләләре авторы. Гаяз Исхакый исемендәге әдәби премия лауреаты. 2003 елның 15 августында кинәт вафат була. Их, шыным, синнән менә ничек туясың ди? Син бит туган бишегем. Синнән менә ничек туясың ди? Син бит авыл туган бишегем. Күңелемдә басу капкасы юк. Кем керсә дә ачык ишегем. Куе караңгылык, йолдызлар юк. Тик җанымда яна рух шәмем. Туйдым фәннигамнән, үтмәемнән, туган авылкаем. Эх, шыным. Синнән менә ничек туясың ди? Син бит авыл туган бишегем. Күңелемдә басу капкасы юк. Кем керсә дә ачык ишегем. Түбән Шыным. Куяр идем сине көмеш йолдыз итеп, укалап. Шәп кешең бар һәм ятсыз яши. Шуңа китә җаным суккалап. Тик шер мимле, һичбер кирәге юк. Бармы диеп синдә кадерем. Үләрмен дә эзләп килер дуслар. Түбән Шында шагыйрь каберен. Шын әдәбиятыбыз өчен шактый уңдырышлы як. Танылган балалар язучысы Ләбибә Ихсанова, аның сеңлесе күренекле мөхәррир Венера Ихсанова да шушы туфрактан. Рафаэль Сибат менә шушы искиткеч гүзәл табигатьле Түбән Шын авылында туып үсә. Ул укыган вакытта инде татар теленнән сочинениеларны һәр вакытта да шигъри юллар белән яза иде. Безнең класста безнең завуч Махинур апа безгә аның сочинениеларын үрнәк итеп укып күрсәтә иде. Шул вакытта ук аның инде именно шушы шигъри юллары белән язганлыктан шагыйрь булачагы билгеле иде. Гомере буе туган авылына тугры калган әдип үзенең туган ягын данлый. Туган җирдән аерылмаска, табигать белән бер бөтен булып яшәргә өнди. Авыл милләтнең сакчысы, халкыбызның гореф-гадәтләре, юла бәйрәмнәре авыл җирендә ныграк саклана. Милли тәрбия бирүдә бу бәйрәмнәрнең роле әйтеп бетергесез. Рафаэль Сибат үзенең әсәрләрендә әлеге мәсьәләгә зур әһәмият бирә. Әйе, җәйге сабантуйлар бар. Хәтта кичке һәм кышкы сабантуйлар да була. Менә яңа тормыш арендасы бар, берлеге рәисе. Шушы изге, саф, ул бөек бәйрәмнең 2000 еллык тарихында беренче тапкыр көзге сабантуй ясады. Ясарлыгы да бар иде шул. Өйләре янып беткән. 16 гаилә ир-яңа коттеджларга кереп утырды. Авылның түбән эше элеккедән дә ныграк матурланды. Сабантуйлар гадәттә түбән эштә инеш буенда уза. Ямлы яшел чиремлеккә каршы якта таулар ята. Гүя алар төньяк җилләрен каплау өчен аягүрә басканнар. Инеш буйлап китсәң, аның сулары сине гүзәл Нократ Вяткага китерер. Күңелле урын бу. Гөрләде сабантуй. Халык көлде, сөенде, җырлады, биеде. Ир-егетләр бил алышты.
һәр кемнең йөзендә шатлыклы елмаю иде. Адәм балаларын сөендерүдән дә олы шатлык җир йөзендә юктыр. Кайгыда ташлама кешене. Без кунакка бара идек мин кичкенә чакларда. Әгәр дә бик кыстасалар, кала идек йокларга. Ала идек күчтәнәшкә конфетлар, прәннекләр, юлга диеп ала идек вакланган берәрлекләр. Берәм-берәм өләшер иде күчтәнәшне әбием. Һәр кемгә җитәрлек итеп төреп биргәч әнием. Хәзер кунакка бармыйбыз, күчтәнәш юк бирергә. Без үскәчтен аңлашылмый, ниләр булды илемә. Туганнар кунакка килми, дуслар да сәлам бирми. Нинди дөньяларга калдык, беркем сәбәбен белми. Берәрлекләр эшсезланды, аңар бер ни бирмиләр. Нигә алай булды дисәң, бер җавап та бирмиләр. Әбием бәхетле булган, мул тормышта яшәде. Атлас киде, ефәк салды, тәмле ризык ашады. Әйтә иде бикәем, тормыш үзгәрер диеп. Тик әйтмәде кайсы якка, борылыр күчәре диеп. Авыр тормыш барыбер үтәр, чак кына түзик әле. Мул тормыш килерен, өметне өзмик әле. Мәктәбем, каласың еракта, томаннар артында. Зур таулар ярасы, ак юллар торалар каршымда. Тик сине онытмам, укытучы апа. Җиңүгә юлларым сезнең аша үтә. Рафаэль Сибат язучы, шагыйрь генә түгел, педагог та. Ул үзенең туган авылы Түбәншендә укытучы, мәктәп директоры булып эшли. Аның хезмәттәшләре Рафаэль Сибатны һәрчак җылы хисләр белән искә алалар. Бу шәхеснең якты истәлеге күңелләрендә әле дә онытылмас хатирә булып саклана. Укытучы апа, хатын кызга бармы зуррак исем, булса булыр бары тик ана. Укучылар әти-әни инде, тик аларда хөрмәт гел яңа. 50 яшың җиткән, бирдең аның мәктәп тормышына 30-ын, рәхмәт сиңа, укытучы апа, укыттың һәм тәрбияләдең син, шин ягының күпме ул кызын. Менә иптәшләр, әле сез бу блокнотны күргәнегез дә юк иде. Белмисез дә идегез. 25 ел мин аны сакладым. Рафаэл миңа аны бүләк итте минем 50 еллыкка. Шул хәтле коллективын яратты ул. Шулай бит. Бөтенебез бергә бер семья кебек, бер туганнардай сөенешеп эшләдек. Рафаэл төрле яктан эрудицияле егет, ир-егет иде. Белеме дә көчле, кешелекле дә көчле. Һәм төрле яктан боянда уйнарга дисеңме, спектакльләр язарга дисеңме, без аның белән бергә күп еллар бара безнең укучыларыбыз, чыгарылыш кызлары аның язган җырлары белән мәктәп белән саубулаштылар. Күп вакыт без аның спектакльләрен куйдык. Туллыга да төштек, Сосмакка да бардык. Һәм Рафаэл бик кешелекле кеше. Безгә кадәр яшәгәннәр. Вакыт мәҗиңнән тарткан, борылып алар караган. Кемнәр соң килә арттан? Рафаэль Сибатның шәкертләре әле дә үзләренең остазларын сагынып искә алалар. Ул белем биргән укучыларның күбесе укытучы һөнәрен сайлаган. Нинди генә өлкәдә, кем генә булып эшләмәсеннәр, остазлары йөзенә тап төшерми, тырышып хезмәт куялар. Без 5нче класста укыганда институтны бетереп кайтып төште. Ул шундый баһадир гәүдәле, көләч йөзле, аның күзләре һәр вакытта да көлеп тора иде. 5нче класста безгә рус теле дәресләрен алып барды. Рус теле дәресләре бик кызыклы, бик күңелле була торган иде. Һәм ул безне шундый кызыксындырып, әгәр дә хатасыз язсак, бернинди яхшы итеп язсаң, иешләрен, диктантларны һәм сочиненияларны ул инде улы бишлеләр куядыр, шундый улы мондыйны. Әгәр дә инде бер генә нукта булса, төшеп калган булса һәм өтер төшеп калган булса, я шундый кичкенә генә хаталар булса, ул мондый генә билекәй генә бишлеп куя торган иде. Рафаэль абый үзенең булганлыгы белән, үзенең матур җыр күңелле булуы белән аерылып тора иде. Ул балаларны безне яратты. Рафаэль абый безне дөньяга таныткан, үзебезнең шын якларын мактый алган язучы буларак
безнең һәрберебезгә этәргеч бирде. Шуның аркасында дагы без күбебез педагогия училищесын сайладык. Чөнки ул безнең әле мәктәптә директор булып эшләгән һәм балаларны чын күңеленнән яраткан кеше бездәген. Түбән Шөн мәктәбеннән без Урта Шөн авылына юл тоттык. Киров өлкәсендәге милләттәшләребез Татарстаннан читтә яшәсәләр дә, халкыбызга хас йолаларны, гореф-гадәтләребезне, туган телебезне саклап яшиләр. Татарстан белән дә элемтәләре нык. Укыту, тәрбия эшләренә аеруча зур игътибар бирәләр. Күренекле якташларының тормышы һәм иҗат юлы белән балаларны кече яшьтән үк таныштыралар. Бу шәхесләр үрнәгендә укучыларда югары әхлак, хезмәт сөючәнлек, туган якны ярату хисләре тәрбиялиләр. Бу уку елында без 10-нчы сыйныф укучылары якташларыбызның иҗаты турында проект эшли башладык. Бу эш белән укытучыбыз Мулагалиева Озилә Исман кызы җитәкчелек итте. Якташ язучыларыбызның тормыш юлын, иҗатын өйрәндек. Шуларның берсе Рафаэль Сибат. Стенд өчен материаллар тупладык, аны бер кысага җыйдык, фонын сайладык. Хәзерге вакытта бу эшнең нәтиҗәсе Татар теле һәм әдәбият кабинетында урнаштырылды. Бу проект мәктәбебезнең 27нче елга чыгарылыш укучылары оештырылган Рашид Гарифетдин улы Яхин фонды ярдәмендә тормышка ашырылды. Мәктәбебезнең укыту планында туган як әдәбиятын өйрәнү фәне бар. Ул 8-10 классларда өйрәнелә. Һәм инде бу дәресләрдә Рафаэль Сибатның да иҗатына тукталабыз. 8 классларда аның шигырьләре белән танышабыз. Шигырьләрендә ул Ярмәкәй тавын, Нократ елгасын, Шин елгасы турында язгачыннан балаларда бу бик тә кызыксындыру уята. Туган авылыма күзләремнән томган томчылар бар. Кыртларымда, үткән юлымда, ачуланма, авылым, синең исемең кабатланса минем җырымда. Туфрагыңны үбеп онт иткәндәй, тугры калам синең исемеңә. Яратудан туган изге теләк сүнми яшәр мәңге хисемдә. Җырларымны сиңа багышлыймын, мактау сүзем синең хакыңда. Сулышларым сәлам булып кайтсын, туган үскән авыл халкына. Томан сызган Нократ өсләренә, дилбегедәй, озын, ак кулын. Томаннарны ярып чабып узган, бу урыннан иркә шат кылын. Чабып узган. Зур омтылыш чирткәч, каршы килер юлда. Кем аңа? Чабып үткән, килеп борын төрткән. Жан әнкәсе, Шулман Камыга. И Нократым, Нократкаем минем. Җилфер ялы көмеш кылыным. Гүзәллеген күреп башын ие. Шигъри, жанлы, моңлы бу улың. Күпме хисләр син, күпме уйлар. Язам дисәң, җитмәс сүзләрең. Гомеремнең тынсыз көннәрендә синдә генә иркен суладым. Көмеш сулы алтын елган минем. Күңелдәге уйнак кылыным. Шап синәйдә, агышыңа карап, җаным белән синдә җылынам. Инде 10-нчы сыйныфта без аның мәхәббәт турындагы повестеннән өзекләр өйрәнәбез. Бу повестте балаларга бик тә ошый. Ул яулар кичкән кулъяулык дип атала. Мондагы Гафур белән Сорурның мәхәббәте белән балалар бик кызыксыналар. Инде әсәрне өйрәнеп бетергәннән соң, ондагы мәхәббәт тарихы апа тагын дәвам итәме әле дип сорауларда бирәләр. Шулай ук балалар Ялгызак әсәреннән дәгән өзекләрне бик тәген тыңларга яраталар. Рафаэль Сибат белән мин үзем аның иҗаты белән Дуслык газетасында таныштым. Ул Кызыл мәче повесте иде. 90-нчы елларда мин студент идем. Ләкин авылга кайткачыннан әниләр бик кызыксынып бу газетадагы повестның үзекләрен көтеп алалар иде. Кулдан кулга, өйдән өйгә инде ул турыда сүз алып барыладыр. Рафаэль Сибат студент елларында ук күп язса да, әсәрләрен аерым китап итеп чыгарырга ашыкмый. Тәүге китабы Ялгызак романы 2001 елда дөнья күрә. Киң җәмәгатьчелек тарафыннан югары бәяләнә. Аяз Исхакый исемендәге әдәби премияга лаек була. Кояш йоклау куначасы бату уфыгына авышып бара иде инде.
Тереклек күпмедер дәрәҗәдә мәлҗерәп, чабып йөрүдән туктап, телен чыгарып суыта-суыта әлсерәгән эт хәлендә иде. Бары Идел генә ага. Әйе, Нократ су элеккечә ага да ага. Мизгелләр, минутлар, сәгатьләр, тәүлекләр, айлар, еллар булып ага. Чорлар, дәверләр булып ага. Бу агышны туктату Тәңре кодрәтендә генә. Кеше гомере дә шулай. Туа икән инсан, вакытның бер кисәге булып яши башлый. Әлеге вакыт кисәге гомер дип атала. И гомер агышлары. Бу агышның үз сагышлары, үз моңҗыры, үз сөенечләре, көенечләре, үкенечләре, үз кайгысы, хәсрәте, үз шатлыгы, бәхете. Гомер агышлары. Аны туктату үлем кодрәтендә генә. Иң беренче үзем өчен язам. Ни өчен үзем өчен язам? Чөнки миңа язу дөньяга иң зур ләззәт китерә. Мин язган башымда уйламыйм. Мин аны бит аны нинди гонорар турында башка да кирип караган юк. Минем башымда уйлар кабарып йөри, күпереп йөри. Һәм үзем өчен генә язам. Ләкин бар үзем өчен дип, инде мин беренче басылуга кадәр минем уннан артык повестьләр романым бар иде. Алар әзер иде. Исәбәтне мин 1978 елны яздым, исәбәт романын. 1997 елында, ягъни 20 елдан соң бастылар шуның казанлыкларында. Менә хөрмәтлебез Ариф абый елның романы бу дип. Иң кече роман сыйбатта. Менә ул басыларак башлагач, икенче бер психологик үзгәреш була икән җанда. Һәр үзең өчен язмыйсың. Син бит әле Иделдә, Казанлыкларында, академик журналда син инде хәлле язмыйсың, язмыйсың, бит уйлап та язасың. Укучылар бар, балакай уйда, түбәтә ясында башың теләсәң язмасын. Менә шушыннан соң үзем өчен ләззәт ясап, подстол диләр руслар имеш, теластына, ягъни шкафчына генә язмый башлыйсың. Аннан соң инде укучылар алдында бу бит әле күренәчәк, кайсыдыр журналда, әйтик, шул булсын газетада. Шулай булгач, инде син үзең өчен язмыйсың. Син әле бу әсәрне кайчанда булса укучылар хөкеменә чыгарасың. Менә бу инде бәләкәй генә син инде авызлыклап куймаса да, җөгәнләп була. Менә җаваплылык дигән минем инде әйтергә кирәк, минем Пегасотка җаваплылык дигән анда әйтик инде ниндидер бер зур көч менә баклана. Әдип Ялгызак романының башына кадерле вә сөекле апам Шәйхулла кызы Мөнҗия Заһидуллина сиңа багышлыйм бу әсәремне дип язып куйган. Автор әлеге әсәрен моңсу роман дип атаган. Тормышында һәм иҗатында үзенә зур терәк булган апасын ул бик хөрмәт иткән. Рафаэль Сибатның күп әсәрләре авыл эшчәннәренә багышланган. Язучы авыл, аның гади кешеләрен, аларның бер-берсенә мөнәсәбәтен, гыйбрәтле язмышларын, конфликтлы вакыйгалар аша сурәтли. Әдәп, әхлак, намус, вөҗдан төшенчәләрен, мәхәббәт, гаилә, тәрбия мәсьәләләрен үзәккә куя. Рафаэль Сибатның үзенә генә хас булган стиле дә бар. Ул ниндидер үзүк, көчле, дәртле җөмләләр белән яза. Ымлыкларны бик еш куллана. Һәм алар сәнгать чарасы буларак Рафаэль Сибат әсәрләрендә генә үзләренең эстетик рольләрен үтиләр. Ул аларның яңа бөтенләй функцияләрен ачып җибәрә. Һәм әйтергә кирәк, аның әсәрләренең төзелеше дә үзенә бер дөнья. Рафаэль Сибат күп кырлы шәхес. Әдәби әсәрләр язудан тыш спорт белән дә шөгыльләнгән. Киров шәһәрендә классик көрәш буенча тренер булып эшләгән. Заманында үзе дә мәйдан тоткан, күп мәртәбәләр батыр калган. Театр сәнгате белән дә кызыксынган. Сәхнәгә үзенең укучыларын да җәлеп иткән. Әлдә хәтеремдә Рафаэль абый елмаюлы йөз белән класска килеп керде. Үзенең авылның мәдәният йортында театр түгәрәге оештыруын безгә хәбәр итте. Күп тә үтмәде, Рафаэль абый безгә кереш дәресләрне башлады. Һәм инде Рафаэль абыйның рольләр булыр көне килеп җитте. Карый тирә ягында кызлар гына әйләнә.
Шунда инде бабай ролен уйнарга кирәк иде. Рафаэл абыйның йөзләре бераз борчу алды. Һәм инде остазыбызны минем борчуга саласым килмичә, аңа Рафаэл абый, әйдәгез әле мин бабай ролен уйнап карыйм дип киңәш сорадым. Рафаэл абыйның йөзләренә кызлар арасыннан бабайны уйный алырмы дигән бераз елмаюлы йөз миңа ташланды. Шуннан соң Рафаэл абый белән театрны башкарып чыктык, бик яхшы гына булды. Кайбер вакытларда ул теләгәннән дә артыграк килеп чыкса, аның йөзендә елмаюы чыга иде. Һәм ул елмаюдан без аңлыйдык. Без, димәк, дөрес эшлибез. Кайбер җирләрдә ул безне кисәтеп тә җибәрә торган иде. Һәм инде аның кебек килеп чыкмаса, юк, булмады әле дип, ике бармагын шулай түгәрәкләндереп, инде тагын бер кат безгә яңадан йөзе белән басып, яңадан төзәтә иде, төзәтүләрне кертә иде. Сүзең үтмәс чакта, иң кирәктә байрак итеп моңны күтәрик. Моң татарны татар иткән, гасырлар дәвамында саклап калган төп сәбәпләрнең берсе. Туган тел язмышы, халкының киләчәге өчен янып яшәгән әдип моңның нинди әһәмияткә ия икәнлеген шигырьләрендә бик көчле итеп тасвирлый. Ул үзе дә куллары арганчы язгач, иҗат итүеннән туктап, кулына гармунын алып, моңлана торган булган. Йөрәгендәге сагышын да, шатлыгын да шулай баскан. Үзенең туган ягын, туган җирен, Нократ елгасын, үзебезнең урман болыннарны бик ярата иде. Ул шулардан үзенә илһам алып, көч алып, үзенең хикәяләрен, романнарын язадыр иде. Ул утырып хисләнеп язганда, аның янына бер кеше бүлмәсенә керергә ярамыйдыр, ул хисләре чуалмасын дип, туктамыйча язадыр. Ул үз кулы белән язарга яратадыр. Бер язганда нәрсә нинди фикере бар, язып бетерә 80-90 битне. Малай сөйләме буенча ул фикерләре язганда чуалмасын өчен, язган килеш үзенең язганларын карап та тормыйдыр, идәнгә шудырып кына барадыр иде. Ул үзе язганда янына бер кеше керәсе түгел, чөнки ике анагын гына кертәдер ул янына, башка бер кеше алар буе язса да кермә, аңа ашау кертәләр, шәү кертәләр. Шулай иттереп ул хисләнеп, хисләре чуалмасын дип, фикерләре чуалмасын дип, шулай башлаган эшен тәмамлаганча шул бүлмәсендә язып утырадыр. Бер көн йөрәк туктап, тәнем катып, күк иленә очса җаннарым, ни калырсың миннән? Ниләр калыр? Калса калыр бары моңнарым. Рафаэль Сибат.